94 елдан бирле шушы Әлем хуҗалыгында эшлимен. Хәзергесе вакытта КАМАЗ машинасында, язда көздә Бюллер тракторында чәчүдә катнашабыз. Иртән 7-дә парктан чыгып китәбез инде, машинаны кабызып. Хәзергесе көндә ком ташыйбыз, кичке 5-кә хәтле инде. Аңа хәтле тирес түктек басуга, тирес чыгардык. Техника төзек булса, күңелле генә йөрүе. Язгы чәчүдә иртән 6-да уже басуда булабыз инде. Кич караңгы төшкәнчегә хәтле эшләйбез. Инде техниканы басуда калдырып йөрибез инде. Менә кышка эшләр саеккач, эштә үзебез ремонтлап чыгабыз инде. Вак-төяк җирләрен караштырып чыгабыз, чәчкечләр карыйбыз инде. Язгы чәчүгә әзерлек була инде. Хезмәттәшләргә зур уңышлар, эшләрендә хәвеф-хәтәрсез. Исән-имин генә йөреп, өйләренә исән-сау гына әйләнеп кайтсыннар. Җитешергә кирәк инде, ашыкмаска да кирәк инде урыны белән. Вакытында чыгарга кирәк, вакытында барып җитәргә кирәк. Кушкан җиргә коллектив белән бердәм, нык әйбәт эшләйбез, дусларча. Бер-беребезгә ярдәм итәбез. Юлда да, эштә дә.